Дуслар, сизәсезме? Ул монда, ул инде күптән монда. Хабада, яңа ел тылсымы сыман. Әлеге тылсымны безгә Илмир абый алып килә. Үземне яңа ел тылсымында илендә кебек хис итәм. Миңа менә бу хыяллану процессы үзе бик кадерле. Бик авыран әсәргә. Ул кайбер вакытларда килеп тә чыкмайды. Будан эшләргә дә тиеш аннан соң. Эшләргә тиеш әлбәттә. Буртлы карчык. Умырда каршы. Бәлки. Кешеләргә яңа елга bundan шундый ниндидер яктылык, тылсым, өмет бирде минемчә. Безгә дә. Аның белән студияга ап-аккыш төсе яңа елысы килеп керде. Илмир, хуш килдең. Сәлам. Эльмир Низамов, композитор, пианист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия Федерациясы президенты премиясы лауреаты, талантлы, якты кеше. Үзе дә музыкасы да дөньяның киңлеген, матурлыгын ача. Илмир, кичә генә синең туган көнең иде. Әйе. Әйт әле, менә Һәм өченче көн минем туган көн иде. Үткән туган көнең белән дип котлыйм инде. Рәхмәт сиңа шулай. Рәхмәт. Нәрсә үзгәрде менә? Әйе, синең инде менә кара платны яңадан куйдылар быелыймы, балет куйдыгыз. Әмма андый үзгәрешләр түгел, әмма син үзең генә белгән иде, үзгәрешләр булды синең менә бүген үзеңдә быел. Эшеңдә менә ничек үзгәрдең, нәрсә үзгәрде синдә быел? Шундай тирән сораудан башлыйбыз. Ничек әйтергә, кеше бит инде гел үзгәрә ул. Без бит инде таш түгел, һәйкәл түгел, без гел үзгәрәбез шул вакытта. Эшеңдә менә мин үзем өчен барыбер менә ничек мин музыкаль мәктәпкә килгән идем, 11 яшьлек малай кебек дәфтәрләрне тотып. Менә ул малай минем эчемдә һаман да яши кебек, ул хыялый, ул нәрсәдер гел тели, нәрсәдер турында илһамлана. Һәм менә бу баланы беркайчан да үз эшеңдә онытырга кирәкми. Һәм ул менә гел синең белән булырга тиеш. Әлбәттә, тәҗрибә ниндидер мин яңа тупладым быелны. Ниндидер зирәклектә истәлде кебек дип сизәм мин. Ләкин ул тормыш бара-бара бәлки башкача тагын да күбрәк булырдыр ул. Менә шулай. Менә син әйттеңдә мин уйлап куйдым, бәлки менә ул әйтә, эшеңдә бала калырга тиешле. Бәлки ул нәкъ менә синең тормышында бик күп үзгәрешләр, нидер вакыйгалар булганлыктан да ул саклана торгандыр. Чөнки бер төрле генә тормыш яшәсәң, чынлап та ул бала юкка чыгарга мөмкиндер. Кирсенчә синдә нидер һаман үзгәрешләр булганга күрә дә бәлки шундый хыяллык, менә шундый бала булып кала алу кешедә каладыр бәлки кирсенчә, үзгәрешләр булуы. Менә туган көн син аны сизәсең, аның бармы шулай да нидер үзенең энергетикасына син әллә кешене үзе уйлап чыгарам икән. Синеңчә ничек менә туган көн? Минемчә, беренчедән башларга кирәк, декабрь ае ул гомумән шундый бик шундый матур ай, бик тыгыз ай. Һәр кеше яңа елга әзерләнә, һәр кеше бөтен эшләрен бетерергә тырыша менә бу айда. Һәм шул вакытта инде әлбәттә кар матурлыгы безгә килә. Һәм менә шул арада әле менә минем туган көнемдә булуым ничектер миңа ниндидер шундый энергия истәп тора. Ул аннан ул ай бик еш төрле концертларга бай, төрле премьераларга бай. Менә шулар барысы да кушылып, шундый менә дәртле ай килеп чыга. Эльмир абый, сез менә сезнең балачактагы ничә хыялыгыз тормышка ашты һәм сез тылсымга ышанасызмы? Мин әлбәттә тылсымга ышанам. Минемчә безнең
Тормыш үзенә бер мөгъҗиза дигән минем җырым бар шундый. Резида Габай белән без шуны җыр язган идек. Шуңа күрә менә мин бер кайчан да уйламаган идем. Менә шулай тормыш менә шулай килеп чыга кебек. Әлбәттә мин хыялландым. Ләкин ничек ул килеп чыга, ничек мин композитор буламмы, буламыйммы? Минем сорауларым бик күп иде кичкенә булган вакытта. Ләкин менә һәр көнне мин урамнан барам, мәсәлән, Бауман урамыннан һәм бию пәрин ишетәм мин ешкына һәм башка җырларын. Ул бит тылсым, менә синең эчеңдә туган җырың, менә шулай бөтен дөньяга, бөтен күләмгә таралуын, ул минем өчен үземдә тылсым. Ул музыка таралуы гына түгел, ул менә музыка язган вакытта ул үзенә бер тылсым. Ул бит менә юк, аннан ул барлыкка килә пәйда була. Шуңа күрә ул менә үзеннән тылсым. Хыяллар турында мин бик хыялый кеше. Мин менә һәр көн ниндидер яңа хыял туа, кайбер хыяллар онытыла, кайбер хыяллар тормышка аша, кайберләрен ничектер әле алда гына дип уйлыйм мин. Мин санап тормыйм, миңа менә бу хыяллану процессы үзе бик кадерле. Чөнки ул сине канатландыра алга барырга. Мен ойладым сораулар, ойлаған вакытта да Эльмир, нәрсәдә аның хикмәте менә? Шунда мин ничә анда 10 ел элек беләйдем сине. Юк, ул мәсьәләне ме? Син һаман шиктер нәрсәнең янында һаман рәхәт менә. Син анда үзгәрешләр түгел бара кеше бит инде. Шулай буламыни. Һаман рәхәт ничектер, әмәдән нәрсә? Рәхәт түгелме? Юк, менә вакыт уза да, һәм бу кеше белән уже рәхәт түгел. Юк, менә син белмәйсең, син ничектер югалмыйсың да ниндидер менә ул ничектер каралмыйсың син вакыты. Юк, кешеләр төрлечә була. Алар ничектер зарлана башлар бик күп. Төрле әйберләр халай дип сөйләсә килми ул әйберләр турындаймы? Ә мен бары уйладым. Һәм уйладым, минемчә Эльмир ул ничектер менә тормышның бары бер матурлыгы җиңәшкән ничектер ышанып яши торган кеше дип уйладым менә. Син ди бер дә үзгәрмисең ди. Мәсәлән, син нинди 12 яшьтә идең ди, син һаман да шундый. Ул аны төрле яклардан әйтә, яхшы ягыннан да, чирә ягыннан да. Мин бик үземне бәхетле кеше дип саныйм, чөнки минем янымда шундый ук рәхәт, ачык кешеләр бик күп. Шуңа күрә ул менә рәхәтлек ничектер саклана. Чөнки мин генә бит аны бүләк итмим, миңа да аны бүләк итәләр. Шуңа күрә менә бу обмен, менә шул алышыну булгач, менә бу. Ул шуны саклыйдыр һәм саклый гына түгел, ул әле артырга да тиеш дип уйлыйм. Әйдә, кире декабрь темасына яңалга кайтсак, нинди матур төсле кагазлар алып килдем мин сиңа, шундый җиңел генә бирәм. Хәзер бит инде handmade бик модада бит инде. Ул handmade алдан айрыша мода без кичкенә вакытта син инде уенчыкларны сәр ясыйдың яңа елга. Мәсәлән, мин хәтерлим, мин менә бу кагазлардан ясыйдым кичкенә генә гармун. Музыкант. Бик авыран әсәргә. Ул кайбер вакытларда килеп тә чыкмайды. Будан эшләргә дә тиеш аннан соң. Эшләргә тиеш әлбәттә. Шуңа күрә музыкант буларак менә без кагаздан ясыйдык. Ну, күп нәрсәләр инде, төрле бизәкләр менә бу. Шулбырлар ясыйдык. Шул менә чыршылар без бизидек. Кагаз белән үзебез. Мәктәптә дә, балачак нинде дә. Әйдә, корбыр тиге ясыбыз бүген. Менә сиңа иң матурын бирәм. Көмеш төслесен. Менә шулай. Менә күпме тапкыр биклисең, минемчә. Шул хәтле ул Бизеклерәк булаймы? Күбрәк ничектер. кызык булырга тиеш дип уйлыйм мин. Аңа кисе булырга тиешендәме? Ну, аннан балачактан ук менә бик күп тапкыр бикләгәч, кайчыда аны кисә алмый иде кайбер вакытларда. Так, мин моның өстенә кисәм, моның өстенә кисә алсак. Менә бу җитәр. Ничә җитәр? Җитәр. Так. Хәзер менә кесе кайсы ягына кисәң дә була инде менә. Ә менә булай итәбез. Яра, минем бик каты тишекле була ахырсы. Ул бик матур синең. Хәзер. Так. Син ачасың? Аллага тапшырдык. Нәрсә килеп чыгар икән? Һәм бу гел сюрприз. Әйе. Без үзебез дә белмибез нәрсә килеп чыккан. Бу ишелеп төшмәсә ярый инде. Ярар инде. 30 елдан соң беренче тапкыр. О! Менә. Вау! Бик матур. Кибеттә сатылган нәрсә кебек булган. Әйе. Бик матур. Искиткеч, менә композиторның һәр бер теге. О, искиткеч. Менә бит. Ә бу якларын кисергә идем, аның бу өченче ягын. Ничек телисең? Яшәшәк. Ничек телисең, шулай була. Хәзер.
Ayda men açıp qarayım. Сенің бұл Meniki de şaplakla buldu bu. сенің бұл неде шондай милли Bizekle buluşuktu mu? неге ашаған. Сілігі ме Bizekle. тастымалы ма шондай. Бола бит милли. İlmir, kim bulup kinayının sen bolashaqta? Kim bulup нәрсе? Kim bulup kinayının bolashaqta? Gül kimdir bulup kinaydık? Ну, куян, енді куян. Куян? Қызлар біздің міне қар біртіклері. Балалар куян болып. Әне өзі тігейді ме? Бір тапқыр мен тылсымшы болдым. Волшебник іші болау. Тылсымшы болай. Менің шындай қалпақ бар еді. Енді шындай не? Неше кетерге? Ұнаттым мен ол сөздерін де. Әмен ұбырлы қошық болған едім. Шолай мені? Қызық еді. Әміне қазір, әгерде қазір маскарад ұйшырсалар, сенің де образ сайлар едің. Ойларға керек. Мұның тұрында. Мен сайлар едім. Меңа нендедір бик ерак образ. Міне тұрмышта меңа қағылмай тұрған образ. Әмен де образ сен қағылмай тұрған мәселен? Мәселен білмеймін. Ұбырлы қаршық? Ұбырлы қаршық. Бәлки. Нендедір бәлки бір хайван болсын, бүре. Bir kimden seni tanımaslık еді бенді. Emil Nizam'da бұл. Бұл таның бітін мәғнәсі шонда өзіңе нендер таныш болмаған образына. Қызы қайда шында маскарад ұйыштырасыз? Еді. 10 ел элек яшәгән Әлмирға нинди киңәш бирер идегез? 10 ел элек ул 2012 ел булып чыга. 10 ел элек миңа 30 түгел, 26 яш болған. Мен әйтер едім, оңышлар тілейм деп, һәм өзіңе ышан дұрыс жол белән барасың деп кенә әйтердім мен өзіме. Менің янымда әти әниемдә, башка кешеләрдә бик якын дусларым бар. Алар миңа гел вакытында дөрес сүз таба алалар. Һәм менә 26 яш булган вакытта мин үз-үземә әлбәттә әйтә алмаганмындыр инде. Ләкин миңа башка кешеләр бик дөрес сүзләр әйтеп торалар иде һәм ул менә бүгенге көн ул аның нәтиҗәсе дип уйлыйм мин. Шуңа күрә мин үз-үземә алга гына дип әйтер идем Илмир. Үземә. Әмне 10 елдан соң сен ничектер күз алдына китерсең, үзеңне ничектер кайда? Ничек теләр идең сен үзеңне 10 елдан соң? Мин бала булган вакытта инде үземне нинди бабай булыр микән дип уйлана идем мин. Нинди бабай дип уйлыйм? Аксакаллы дип уйлыйм үземне. Аксакаллы, апак чәчле. Нәрсә эшләп йөри ул? Кыш бабай сыман. Нәрсә эшләп йөри ул? Нәрсә эшләп йөргәнен белмим, менә дәвам итә үз эшен дәвам итә шул ук вакытта узган тормышына канәгать булсын дип өметләнәм мин. Менә бу иң зур минем хыялым. Кешенең менә гомере узгач, менә карт яшендә, улы илкән яшьтә булгач, бернинди үкенүләр булмасын дип менә шундый минем уйларым бар. Безнең тамашачылардан булган сораулар бар иде. Берәрсен әйтеп китсен әле безнең блогер. Илмир абый, менә безнең дусларыбыздан мондайрак сорау килгән. Кыш бабай бармы соң инде ул? Мин монда бу яктан Син инде безнең декабрьдән илчесе булгач, ничектер шундый тылсым дөньясыннан булгач, бераз син беләсеңдер дип сораганмын. Кыш бабай бардыр ул. Ләкин мин күргән юк. Кыш бабайга ышану әлбәттә кирәк балаларга. Чөнки кеше менә ниндидер тылсымга ышанмаса, яшәргә дә авыр кебек минемчә. Шуңа күрә ышаныйк. Син ышана идең кичкенә вакытта? Мин дөрестән әйткәндә Кыш бабайга ышанмый идем. Мин ышанмый идем, мин белә идем, минем әти-әни менә алар Кыш бабай. Кыш бабайга хат язарга кирәкми, әти-әнигә әйтергә кирәк. Нинди бүләк сиңа кирәк. Шуңа күрә мин шундый прагматик идем, прагматик. Кызык. Менә минемчә яңа ел дигәннән ничектер мин уйладым, Илмир, менә синең музыкаң ул әле анда юк бит менә яңа ел турындагы фильм, яңа ел турында спектакль, менә синең музыкаңда булырга тиеш. Анда юкмы синең планнарыңда? Минемчә ничектер ул шул хәтле син анда бик туры килә. Яңа ел турында җырым да бар.
Анарсын бір спектакльда шундай яңа ел темасы бар иде, әміне тулысынша шундай теге шилкунчик сыман. Чайковскийдің бар бит. Менә шундай спектакль язасы килә. Бу музыкаль спектакль, ул балет, яисә кинома. Киноға, да. Минемчә ул бик уңышлы булырга тиеш дип уйлыйм. Мен ул бик кызык тема. Алга таба сиңа яңа эшләр. Тормышка ашсын, амин. Амин. Эльмира апай, сез амбициоз кешеме? Ну, ишек әйтергә, мин үземне амбициоз кеше дип саныйм. Менә читтә ничек күренәдер. Менә кешедә барыбер әзме күпме ниндидер амбициялар булырга тиеш, чөнки алар кешене алга төртә һәм уянгач үзеңә ниндидер син максатлар куясың. Амбициялар булмаса, кеше ашыкмый бер кайда, бер нәрсә эшләргә дә уйламый, шуңа күрә мин ул яктан амбициоз кеше дип саныйм үземне. Шулай күренә, ул сәламәт амбициоз кеше нидер син шундай. Белмим инде. Үзең эшлисе килгән һәм эшләргә тиеш булган әйбергә син. Безнең ничектер нидә сәясәттә амбиция дигән кеше амбициоз кеше кайбер вакытларда ниндидер негатив менә шундай гадәт дип санала. Минемчә амбициоз кеше ул бит максатчан кеше дигәнне аңлата. Ул димәк ниндидер аның максаты бар, ниндидер хыялы бар һәм ул аңа бара, тормышка аштыра. Шуңа күрә мин үземне амбициоз кеше дип саныйм һәм башкаларга да амбициоз булырга киңәш итәм. Эльмир, менә күрәсең, монда тартма тора, күптәннән сине көтеп. Анда төрле күренешләр язылган, анда төрле сүз тезмәләр һәм сиңа менә шул күренешләрне рояльдә күз алдына китереп уйнап күрсәтергә кирәк булачак. Ничек син аны тоясың менә андагы язылганны? Син аны үзең белән алып китерсең рояль янына, шунда алып, кайсылары чыга, берничәсен безгә уйнап күрсәтсәң искиткеч булыр иде. Әйдәгез, уйнап карыйк. Әйдәгез. Тылсымлы тартма. Һәм тылсымлы тартмадан безнең хәзер Эльмир буларны укып. Тылсымлы тартма менә бу да тылсым. Ул да тылсым тартма. Һәм тагын бер тылсымлы тартма Эльмир үзе. Һәм хәзер булар безне сукышып. Бер тылсым турга тиеш нәрсә язылган. Хәзер Эльмир безгә шуны яңгыратачак. Менә бит. Нәрсә дигән? Эльмирның туган көне. О, карасыз. Әйтергә кирәк, минем әле туган көнгә багышланган җырым юк. Ул да алда. Менә нәрсә нинди яңгырар иде синең туган көнең, әгәр дә музыкада булса. Импровизация була инде монда хәзер. Бик матур. Әйдә тагын. Тын гына кар ява. Тын гына кар ява. Дөньяны музыкада тоеп йөрисең икән, музыка итеп әйме? Һәр кеше үзенчә дөньяны тоя. Менә мин музыкашы аша тоям аны. Уф, бөтенсен алдырып бетеремен бугай, бик каты ошыймын да. Галәм, безнең бик шундый образлар бүген. Галәм. Галәм. Синең үзең кебек инде. Галәм. Галәм, шиксез галәм. Монда йолдызлар. Мин галәмне менә шулай башлар идем.
Менімше бұл сиңа мұны ничектір мұндай биремлер биреге керек бұлай тұрмышта да. Әгер де сен алай бұлайтың идеялар бұлын башласа, қара сен шунда оқ нәрселер тудырасың, шунда оқ сен нәрселер барлыққа келе. Мен өз-өзіме міне мұндай әйбірлер Бересің, ей ме? Әйе. Қазақ. Мен тоқтай алмам бұлай бұлай саған беруден, çünkü мен бек қоты. Буран қытыра. Нагіл сенің тема енді. Әйе, күш темасы. Ғалям, қыш. Буран. Телевизордан қорағанда ол шулай оқ ишетілер ме? Әмі міне мұнда сен яныңда басып тұрғашқа, міне мұнда yoqында ол шу қәтлі көңілге тие, міне елісі келе қатта бұд шынап айтам. Шынап. Бірәр қызғай бір шығыр ма? Соның бұзға әуерілуі. Мұны ойларға керек. Мәселен, Қазір міне бұларны менсіне ордырмасы үшін бұлай деп ойладым. Үшісін бір юла ал да, үшісі де бірге бір пьесада болсынар. башлаймыз біз нәрсенен. Мандаринар башта қойыла. Мандаринар қойыла. Анарысың чыршыда утлар қабына. О, бұлар үшін аптап бісан тұры келе. Әйе, қам сыңғысы. Сыңғысын шығасы келе. Чанасына отырып, қыш бабай келе. Мандаринар, утлар һәм кыш бабай. Мұнда бүтін нәрсе шунды гармония да, мына күдігізні өзінен өзі хатта берем, өзінен өзі мұнда гармонияға кіріп, өзін өзі ұйыштыра башлады. Рахмет сіңа бүтін бұл тылсым үшін, шын көңілден. Шынықта біздің тылсымшыбыз. Юқағына yoңайыл тапшыруына келіп мәдің енді сен. Кішілерге yoңайыл алдынан шынды нелдер yoқтылық, тылсым, үміт бердің менімше. Бізге де. Шеп, ескеткіш. Илмир абый, фэнтези фильмнарын қарайсызмы? Иң яратқан фильміңіз нендей? Білесіз бе, мен нечектір шул жанрға гіл ерақтыра едім. Мына фэнтези, әкетлер мен бек әз қарайдым. Бәлкі мына тұрмышымда әкет... Бұл әкет болғаш еме? Бұл әкет болғаш, ол нечектір мен кинода керек ме деп тұйылайды.
Filmlar гомумән мин бик яратам. Илмир абый, сез ашарга пешерергә яратасызмы? Бәлки берәр коронный блюдогыз да бардыр? Менә әйтим инде мин повар буларга бик хыяллана идем. Әлбәттә, коронный блюдо дип инде ул хәтле теге мин үземне оста дип санамыйм, ләкин мин, мәсәлән, минемчә бик тәмле торт пешерә алам. Мин, мәсәлән, менә бөтен нәрсә камыр белән бәйле. Бәлки әнием шулай оста булуны күрәдер, ул миңа күчкәндер, чөнки мин карап торган, күреп торган. Һәм менә бөтен нәрсә камыр белән бәйле, һәм татар ашханасы бит инде ул гомумән шул камырга нигезләнә. Синең өчен ул Камил яңа ел кичен нинди, Илмир, һәм син гадәттә ничек үткәрәсең? Мин яңа елны әлбәттә тырышам әти әниемне котларга. Әти әни белән еш кына без аны каршылыйбыз. Һәм аннары соң еш кына әти әни белән каршылагач, мин китәм инде минем дусларыма. Шундый менә минем гадәт булганы бар берничә тапкыр. Менә иң истә калган яңа ел, бәлки иң сәер яңа ел төне, бәлки менә шундый нәрсәдер булган синең тормышыңда. Бер 5-6, бәлки бер 7 ел элек мин хәтерлим. Минем дустым инде режиссер Илгиз Зәйниев, минемчә аны бар кеше белә, барлык кеше белә. Без киткән идек анарга кунакка, Резидә Зәйниева, аны хатыны Гүзәл Сәгитов белән бергәләшеп, Гүзәлне дә инде бөтен кеше белә дип уйлыйм. Без бергәләшеп киттек аларның йортларына, урманга. Һәм алар ул йортка күчкәннәр генә иде. Ул йортта телефонда тотмый, анда телевизорда юк. Һәм менә бу яңа ел ничектер урманда булу беләме? Бәлки менә бу кадерле кешеләр янында булганга күрәме? Бәлки без менә ничектер теге интернетта юк инде анда гомумән. Менә шунардан нитеп, менә шулай барысы да җыелды. Без һаман да мин аны хәтерлим. Без телефонда күрдек тә теге 000 дигәнне. Һәм бер-беребезне яңа ел белән котладык. Һәм менә шундый бик матур кичә булды безнең. Шигырьләр укып, музыка уйнап. Без бер кичә име яңа ел. Ягып, бик шундый матур кичә булды ул көнне. Тагын кайдадыр үткәрәсе килгән теләң бармы сиңа яңа елны каршылау? Әлбәттә, ничек әйтергә, бик кызык бит әле нинди илләрдә ничек каршы алалар. Күрәсе килә башка илләрдә дә ничек яңа елны каршы алалар. Шәп, Илмир, рәхмәт, безнең тапшыру ахырына якынлашты. Рәхмәт сезгә. Барыбызны да яңа еллар белән котлыйм. Уңышлар китерсен безгә, барыбызга да исән сау булыйк, иң мөһиме. Рәхмәт, син һаман шулай дәвам ит, һаман тылсымыңны үзеңнән чыгарырга, башкаларга бирергә. Сездә булырга рәхәт булды. Миңа да бик рәхәт булды сезнең белән. Сезгә дә бик рәхәт булгандыр дип уйлыйм. Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Илмир абый, әйдәгез теләкләр телибез. Әйдә.